Шырдатлы районы Поповка авылында гомер кичерүче милләттәшебез Бибиков Ирек Илдус улы бүген 8 гыйнвар көнне 27 яшьлек матур туган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны шын күңелдән тормыш иптәше Регина, улы Карим, әнисе Фирдания, әтисе Илдус, Кадырмятовлар гаиләсе, абысы Илнар, тормыш иптәше Азалия, племянниклары Рияз һәм Нияз котлыйлар. Көн артыннан көннәр узып, әкренләп сине кадерлебез шын ир-ат итеп гомер итә. Безнең якыныбыз гаиләдә икенче бала булып Ульяновск шәһәрендә дөньяга аваз салган. Уңышлы гына мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт авыл хуҗалыгы академиясында ветеринар һөнәрен үзләштергән. 2018 елны үз гаиләсен булдырып, бу дөньяга нәсел дәвамчысын, яраткан улы Кәриме туды. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтием, игътибарлы улыбыз, энебез һәм абыебыз. Туган көннәр алар күңелле дә, шул ук вакытта олыгайткан күңелсез мизгелдә. Ләкин син әле бу тормышта яши генә башлыйсың. Синең әле ир-ат буларак канатларың ныгы гына башлады. Аллага шөкер, син үскәндә дә, бүген дә ата-ананың йөзенә кызыллык китермичә яшисең. Хатының белән балаңның мәхәббәтендә көенеп, дус туганнарыңның кадер-хөрмәтен тоеп алда да яшәсәң иде. Тормышыңны матур итәр өчен зур тырышлык кирәк. Без беләбез, син бик сабыр, тыйнак һәм тырыш. Шуңа күрә Алла теләсә, алда куйган бар максатларыңа да ирешәчәксең. Иң мөһиме, бу ышанышың югалмасын. Аллаһ Тәгалә биргән саулыгыңны какшамасын. Ә елда килгән туган көн бәйрәмнәре сине тагы да бәхетлерәк итсен. Кадерлебез, бүген сине шын күңелдән котлыйбыз. Синнән дә якынрак кешебез дип уйлыйбыз. Теләкләрне сайлар өчен озак уйларга кирәк. Әткәң-әнкәң, туганнарың гел булсын сиңа терәк. Эзләп тапкан мәхәббәтне югалтмыйча яшәгез. Балагызның һәр адымын күздә тотып яшнәгез. Очраса юлларыңда авыр булган киртәләр тыныч булсын. Алар бар да дуслар булгач китәрләр. Котлы булсын, матур узсын газиз туган көннәрең. Имин узсын, тынычлыкта ни бар синең төннәрең. Кадерле Ирек Илдусович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Матур туган көннәрегез котлы булсын. Ә әлеге җырны бергәләп тыңлыйк әле. Яшә җирдә җыр калдырып, җырың онытылмасын. Җырланмаган җырың калып, үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәгъдәләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәгъдәләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә нурым калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган вәгъдәләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең
җирдә исемең калсын, исмең үлемсез булсын. Синең калган буыннарга янышым аяк булсын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Үкенерлек булмасын. Үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып